Исәнмесез! Безнең редакциябез кунагы, Төркиядә яшәүче милләттәшебез, адвокат Фәнис әфәнде Зыялы. Кунакка кайтыгыз Казанга һәм Сөембикә журналына кунакка килдегез. Әйе, исәнмесез, хөрмәтле тыңлаучылар. Менә хәзер мин сезгә Умырзая киен уйнап күрсәттем. Менә мин э, үзегез әйтмешли Төркиядә яшим. Менә без һәрвакыт шушы курайны алам да, мин шул күзләрне йомып туган якларга, уйнап үскән җирләргә, урманнарга, күлләргә барам да, күңелемне шулай итеп йомшартып, бер рәхәтләнеп, кичерешләр белән гомеребезне үткәрәбез. Чит илгә китсәгез дә, күңелегез, җаныгыз туган җиргә тартыла, шулаймы? Әйе, моң тарта. Менә без гомер буе минем әти дә гармун остасы иде, абыем да минем лауреат курайчы иде. Гомер буе без бишек җырыннан ук бишек көйләре тыңлап үскәнгә, менә туган якның моңы тарта, курай моңы, гармун Сез кайсы яктан тумышыгыз? Мин үзем Арчаныкы, Өчиле Тукай авылы. Фәнис әфәнде, ничек Төркиядә тормышлар? Төркиядә мин үзем 93 елда бирле Төркиядә яшим инде. Хәзерге вакытта 13 елдан бирле Анталия шәһәрендә яшим, адвокат булып эшлим. Тормышлар э, дусларың булса, эшең булса, гаиләң булса, Моң белән, э, музыка белән шөгыльләнсәң, күңелле, рәхәт, әйбәт. Әлбәттә, инде тормышлар анда да э, катлаулы. Э, хәзер бәяләр артты бик каты, инфляция бик каты көчәйде. Анда да яшәү җиңел түгел, әмма ләкин берлек булса, бердәмлек булса, дуслык булса, һәрвакыт яшәргә мөмкин, әлбәттә. Кайда яшәсә дә татар татар булып кала, үзенең милләтенә тугрылыклы булып калырга тырыша һәм бердәм яшәргә тырыша. Төркиядә милләттәшләребез э, ничек аралашамы? Э, без үзебез менә әйтәм бит, Анталиядә яшибез без. Анталиядә хәзер бәлки рәсми булмаган мәгълүматларга күрә 2000гә якын татар яши, гаиләләре белән, балалары белән күчеп килүчеләр бар. Без э, бердәм яшибез, без дус яшибез, чөнки барыбыз да туган яклардан еракта. Чөнки берлек булса гына, бердәмлек булса гына, дуслык булса гына э, чит илдә яшәү җиңелрәк була. Шуңа күрә без һәрвакыт бердәм булып яшибез. Татарстаннан килгән шагыйрьләр, язучылар, җырчылар белән аралашып яшибез. Алар белән төрле кичәләр оештырабыз. Үзебез менә ике тапкыр э, Сабантуй оештырдык Анталия шәһәрендә. Инде бу пандемиядән соң менә былтыр да, быел да үткәрмәдек. Иншалла насыйп булса, икенче елга тагын бер Анталия татарлары белән Төркиядәге татарларны җыеп, бер Сабантуйлар үткәрергә Җыенабыз, насыйп булсын Алла бирса. Шушы э, авырулар гына бетсен. Э, соңгы араларда Төркиягә яшәргә китүчеләр саны артамы, әллә кимү күзәтеләме? Соңгы араларда Төркиягә килүчеләр саны арта. Арта, гаиләләр белән күчеп киләләр. Э, мондагы тормышның авыр булуы микән соң инде, мондагы бәяләрнең артуымы, яисә күңел тынычлыгы белән э, ислам динен яши алмаулары өченме нәрсә икәнен белмим, вәләкин э, хәзерге вакытта Төркиягә күчеп килүчеләр күбәйде. Ә Төркиягә менә яшәүгә килеп, гаиләләре белән күчәләр, балалары белән. Әгәр дә төрек телен белмәсәң, инглиз телен белмәсәң, авырмы яраклашып китергә? Э, менә хәзер ишле гаиләле, бу ишле балалы гаиләләр килә. Аларның төрек мәктәпләрендә укыйлар. Шул балалар Класс беренчесе, мәктәп беренчесе. Шул хәтле тиз үзләштерәләр. Хәзер менә минем әйтәсе килгән сүзем бар. Балалар тел өйрәнә алмас, балалар тел белмәс дип э, уйламасыннар. Алар балалар бездән дә яхшырак сөйләшәләр. Алар бер айда, ике айда, әгәр дә татар телен камил белә икән, ике айда төркчәне э, төркләрдән дә әйбәтрәк сөйләшәләр. Э, без һәрвакыт үзебезнең туган телебезне, газиз телебезне э, рекламаны ясыйбыз, һәрвакытта шушы телдә сөйләшергә, аралашырга тырышабыз. Минем киңәшем Сөембикә укучыларына да әлбәттә, э, телебезне камил белик. Әгәр дә телебезне саф, матур итеп, камил рәвештә белсәк, кая китсәгез дә, Төркиягә китсәгез дә, ул телне бик яхшы өйрәнәсез һәм төркләргә тагын да якынрак буласыз һәм алар сезне тагын да хөрмәт итәчәкләр. Менә сез ничек карыйсыз, төрки халыклар дуслыгы диләр, төрки дәүләтләр дуслыгы диләр. Менә бу безнең милләткә кагыламы? Бу безнең милләткә кагыла. Әлбәттә, безгә төрки халыклар белән, төрки милләтләр белән берләшергә кирәк. Э, менә минем әле э, берәүгә дә әйтмәгән бер проектым бар Гөлзада Сафиуллина белән, Гөлзада апа белән. Без аның белән э, менә шушы төрки халыкларны, төрки милләтләрне берләштерү өстендә зур гына күләмдә шигырь язып һәм аны э, документаль фильм рәвешендә, клип рәвешендә язып, менә шушы төрки халыкларны, төрки кабиләләрне бер байрак астында инде бу мөмкин түгел, бер байрак астында берләштерү э, максатыбыз тарихтагы үпкәләрне бетереп, э, тарихтагы кимчелекләрне, тарихтагы хаталарны кабатламыйча, яңа баштан без төркиләр исеме астында берләшү мәдәният өлкәсендә, фән өлкәсендә, гыйлем өлкәсендә, дин өлкәсендә, әлбәттә, бу төрки кабиләләрдә беләсезме, э, мөселманнар гына түгел, э, христианнар да бар, шулай ук шаманнар да бар, э, тывалар да бар, буддистлар да бар һәм яһүди төркләр дә бар. Ягъни шул хәтле безнең әле ишетмәгән төрк кабиләләре, төрк милләтләре бар ки, аларны менә э, сәнгать белән, мәдәният белән, тел белән ничектер берләшү, аралашу безнең максатыбыз. Ә менә Сөембикә редакциясенә килү, ул күптәнге дуслык бугай инде сезнең, шулай бит? Ә, сез язасыз да бугай журналга? Э, Сөембикә журналы инде ул э, нәфис затлы хатын-кызларыбызның журналы. Мин кайткан саен Сөембикә журналына кереп чыгам. Мин Сөембикәне яратам. Сөембикәнең э, эшчеләре дә, монда эшләүчеләре дә, алар мөлаем, мәрхәмәтле кешеләр. Шуның өчен кергән саен инде бу гореф-гадәт шикелле булды. Мин анда кереп бер курай уйныйм, мин анда кереп бер шигырь укыйм, рәхәтләнеп сөйләшеп утырам. Һәм Сөембикә журналын инде үзегезнең якыннарыгызга да алып китәсез бугай инде һәм Төркиядә яшәүче милләттәшләребезгә. Әлбәттә, без гомер буе студент вакытында китап ташыдык, э, журнал ташыдык. Менә хәзер килгән вакытта да миңа бер сумка Сөембикә журналы бирделәр. Мин аларны Татарстанга э, башта авылдагы әни укып чыганың барысын, аннан соң инде мин аны Төркиягә китәм дә, анда Төркия татарларына бирәм. Без барыбыз Сөембикә журналын укыйбыз. Безгә тагын бер тапкыр яңгыратыгыз әле курай моңын.